Вон все это смородина были, это малина, все вот там вокруг. Хаммат Вали Каюмовның бақшасы дачадағы кішкенә генә йорты, хәтта мотоциклы да күлгә әйләнә. 87 яшьлек пенсионер берничә соты җирдә кышка җитәрлек итеп яшелчә үстерә торган була. Быел сатып алырга туры киләчәк ди, яңыннан зыян күрүче. Мин ахырдан гына күрдем, абит кахалек мин утыртып чыктым. Утырттым барсында. Чесноклар чыккан енді уже зуров иде. И ашарга кирдем, чыккан ереме уже кычкырдылар миңа. Доминика зыянады. Кара төтен таралуын күрүчеләр яңгын бу йортка кырдан күчте ди. Биредә алдагы көнне кыры үлән яна, оннан ут якындагы урманга да каба. Пониз вот так. Вот где сосны. Мында созлык ялкын наратларга кадәр барып җитте. Бу тирәне дә урап узмады. Татарстанда ял көннәре чын мәгънәсендә кызу булды. Казансу яр буе янды. Лаеш районының Тангаши бистәсеннән ерак түгел кырган үләнгә ут элә, Чистайда исә ялкын үләннән йортларга күчте. Республикада чүп-чар януның 73 очрагы теркәлгән, космостан күзәтү системасы гына да 36 термик ныктаны билгели. Президент Рөстәм Миңнеханов шимбә көнне район башлыкларына барлык саклык чараларын күрергә куша. Местные власти должны смотреть, но это же лес. Хорошо, что быстро отреагировали. Надо нам посмотреть, если есть какие-то угрозы, если вот погода будет такая, может ограничить нам доступ к лесным массивам. Biz bugün bu maşinalar aldık. Önemli su sağıtı, мотопомпасы. Хәзер республикада урман хуҗалыклары кирәкле техника белән тәэмин ителгән. Бүген тагын 13 бензин белән эшләүче пышкы, һава өрдерү җиһазы, кабызу аппараты, мобиль метеостанция һәм УАЗ машиналарын алып киттеләр. Техника Болгар урман хуҗалыгына да бирелә. Андагы урман Ульяновский өлкәсе белән чиктәш. Күршеләрдә янгын чыгу очраклары бар. Менә мондый комплекслар юк иде. Бу безгә бик тә вакытлы булды. Потому что пожаропасный сезон башланып килә. Карап торышка гәп-гади трактор, әмма бу янгын сөндерү техникасы. Тракторның менә шундый багы бар һәм аңа 3 тонна су сыя. Бу инде әлбәттә янгын сөндерү өчен менә дигән ысул. Техниканы экология илкүләм проекты буенча сатып алалар. Моңа 190 миллион сумга якын акча тотыла. Фиксация ясыйбыз шул термоточкаларны, вакытында чыгып, координатларын определять итеп, бу янгыннарын инде тырышабыз урманга кертмәскә. Тәртип буенча инде без тиеш аны 5-6 сәгать эчендә бөтен яктан ресурсларыбыз бар, ул янгыннарын сүндерергә. Хәзер республика урманнарында 700 кеше кизү тора, шулай ук 362 берәмлек техника бар. Гадәттән тыш хәлләр килеп чыккан очракта урманнардагы янгыннарга каршы көрәшкә коткаручыларны да җәлеп итәргә мөмкиннәр. Алия Хайретдинова, Наталья Мезина, Алмаз Зияддинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.